Qozan Dövlət Agrar Universiteti bazasında yüzüm üstürüşlərinin Tübəkara forumu tamamlandı. Oku yurtunun oxutu təcrübə üzərində ən yaxşı yüzüm sortları görgəzməsi də uyuşturuldu. Tolaraq kiləsi yazmada. Әлеге шараны Татарстан бақшашылар оешмасы, Аграр университет һәм Республика Авыл хуҗалыгы министрлыгы менә 12нче ел рәттән оештыра инде. Соңгы елларда республикабызда, шулай ук Россиянең Идел буе үзәк төбәкләрендә дә yüзем үстерүчеләр арткан. Шактый гына уңыш үстереп алучылар да бар. Форум үзара тәҗрибә уртаклашу үзәгенә әйләнде. Мы очень рады, что Казанский аграрный университет Безнең уку йорты Идел буе төбәге yüзем үстерүчеләренең тәҗрибә уртаклашу, төрле сорт yüземнәр күргәзмәсе үзәге булып тора. Без хезмәттәшлекнең ныгуына, яңа хезмәттәшләрнең кушылуына бик шат. Яңа сортларны сынау, үстерү буенча тәкъдимнәрне карыйбыз. Иң яхшы тәҗрибәне төрле төбәкләргә таратабыз. Форумда һәм күргәзмәдә Россия төбәкләреннән теләгән һәр yüзем үстерүче катнаша ала. Баштан гаризалар кабул ителде. Я представляю Тверскую область, можно так сказать. Виноградарством мы занимаемся. Безнең Тверь өлкәсендә дә yüзем үстерүчеләр арта. 13 ел инде шөгыльләнәбез. Һава торышына бәйле рәвештә иртә өлгерә торган yüзем сортларына күбрәк игътибар итәбез. Нигездә техник сортларга өстенлек бирәбез. Күргәзмәдә илнең төрле төбәкләрендә үстерелгән yüземнең күп төрле сортлары күрсәтелде. Алардан авыз итү мөмкинлеге дә бар иде. Иң яхшы дип тапкан сортларга һәркем үз бәясен бирде. Иң күп бал җыйган сортлар авторларына 8 номинация буенча бүләкләр өләшенде. Yüземнең шикәрлеге, иң зур тәлгәшләр, тәмнәре исәпкә алынды. Иң яхшы yüзем коллекциясендә ачыкладылар. Виноградарство как таковое – это довольно-таки относительно молодая отрасль. Yüzem үстерү әле республикабызда яшь тармак. Шуңа да карамастан, шушы форумны 12нче тапкыр үткәрәбез инде. Катнашучылар саны да елдан-ел арта. Быел Татарстаннан, шулай ук Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләреннән, башка төбәкләрдән 24 оешма вәкиле катнашты. Шәхси хуҗалыкларда, дәүләт предприятиеләрендә yüzем үстерүчеләр үзара тәҗрибә уртаклашты. Yüzem үстерүчеләрнең тәҗрибәсе турында басмаларда нәшер ителә. Аларны төрле төбәкләргә таратырга җыеналар. Фәнис Мөхәммәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.